Xayrli ertä, efirda Tataristan yangilıqlari, studiyada Gulnaz Ibrahimova bugungi chiqarilishda. Burungi hunarchilarga madhiya, boshqalabizning 5 balta bistasi ustalari istaligina sınnar heykeli açıldı. Uraq yaqinlasha, Tuban Kama rayonunda kombaynlarning әзірлігін tekshirdilar. Urmanchilarning jaygi mashaqqatlari aktual әңгәмә sahifasida bilgiç fikrlarini eshittiribіз. Шығарылышыбызны hava торышы мәгълүматларыннан башлыйк. Шторм кисәтүе игълан ителде. Берничә сәгатьтән соң яшенле яңгыр яуыр дип көтелә. Көчле җил исә җилнең тизлеге урыны белән секундына 24 метрга кадәр җитәргә мөмкин. Саклык чараларын күрергә онытмагыз, үзегезне саклагыз. Шушы минутларда Лениногорск шәһәрендә волонтерлар Украинада махсус операциядә катнашучы Россия хәрби хезмәткәрләре өчен посылкалар җибәрә. Аларга кушылып, махсус операциядә катнашучы якташларга барлык теләүчеләр дә ярдәм итә ала. Волонтерлар Сергей Дмитриев җитәкчелегендәге WhatsApp-тагы төркемгә берләшкәннәр. Акциядә катнашучыларга Россия хәрбиләренә ярдәм кирәк дигән мәгълүмат килгән. Татнефтесервис җәмгыятенең Әлмәттәге компаниясе хезмәткәрләре әлеге башлангычны беренчеләрдән булып хуплаган. Аларның эш хезмәттәше Украинада махсус операция башланганнан бирле контракт буенча хезмәт итә. Мы представляем, как им там тяжело. Biz hərbi бурычларын үтәүчеләргә авыр икәнлеген аңлыйбыз, теләктәшлек белдерәбез. Алар өчен борчылып торабыз. Туган якларга исән-имин кайтуларын телибез. Компания вәкилләре хәрбиләргә кирәкле әйберләр исемлеген соратып, аларны кибетләрдән сатып алган. По просьбе, значит, бойцов. Хәрбиләрнең заказы буенча уңайлы резина итекләр, оеклар, шулай ук талпаннардан, ширкиләрдән саклану чараларын, гигиена әйберләрен сатып алдык. Компания хезмәткәрләре Россия хәрбиләренә киләчәктә дә ярдәм итәргә ниятли. Акциядә катнашырга теләүчеләр оештыручыларга телефоннан мөрәҗәгать итә ала. Номеры экранда күрсәтелгән. Хәзер хәрбиләргә тепловизорлар, квадрокоптерлар һәм рацияләр җыялар. Тиздән Түбән Кама, Бөгелмә һәм Лениногорск шәһәрләрендә җыелган әлеге һәм башка тартмалар транспорт компаниясеннән Донбасска озатыла. Хәрбиләргә посылкалардан тыш яшь лениногорскиларның фотосурәтләре һәм хатлары да җибәрелә. Фарис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары, Лениногорск шәһәре. Яңа кагыйдәләр кертелгәннән соң Казанның муниципаль парковкаларында буш урыннар саны 30%-ка арткан. Ел башыннан башкалада дәүләт номерлары салдырылган машиналарга 289 очракта тәгәрмәчләренә блокираторлар урнаштырганнар. Мондый автомобиль хуҗалары 130 мең сумлык штрафка тартылган. Блокираторлар урларга маташкан 24 очракта гаеплеләр ачыкланган. Алар буенча тикшерү эше кузгатылган. Шуңа күрә хәзер хәтта иң популяр урыннарда да машинаны калдырырга мөмкинлек бар. Парковка өчен төләү суммасы да сизелерлек. 3тән 1 өлешкә диярлек артты. Хәзер республика башкаласында 165 участокта 6 мең ярымнан артык муниципаль парковка урыны исәпләнә. Вознесение трактын төзү Казанның кайбер урамнарында хәрәкәт итүне кыенлаштырды. Бигрәк тә иртәнге һәм кичке сәгатьләрдә транспорт бөкеләре хасил була. Проблема ничек җайга салына, нинди өстәмә чаралар күрелә? Киләсе язма әнә шул хакта. Канәгатьсезлек белдергән сигнал тавышлары, тынычсызлану, бөкеләрдә әрәм киткән вакыт. Очень сильно теряется, где-то на полчаса, наверное, работу позже приезжаю. Вознесение тракты төзелеше урынында Җиңү проспектындагы бөкеләр автомобиль йөртүчеләр һәм иһуди хезмәткәрләренең авырткан җире. Хәрәкәтне автоинспекторларның бер юлы беренче экипажы контрольдә тота. Хәрәкәтне тизләтү өчен Җиңү проспекты Минский урамы киселешендәге бер светофорга икенчесе сулга борылу мөмкинлеге өстәлде. Өченчесе Фучих һәм Минский урамнары киселешендә. Пробка не стоит, она идет, поток идет. Вы готовы потерпеть, чтобы потом был лучше? Да, конечно, готова. Но это временные, зато будет очень прекрасно в будущем. Җиңү проспекты аша яңа трасса маршруты җир астыннан уза. Трасса Вознесение бистәсе ягыннан ачыграк күренә. Вознесение тракты 10 чакрым озынлыгында, Әмәт магистралиннән М7 федераль трассасына кадәр бара. Җиңү проспекты гвардиячеләр урамын кисеп уза. Төзүчеләр барлык юл һәм җир эшләрен тизрәк башкарып чыгу өчен җәйге мөмкинлекләрдән оста файдаланып калырга тырыша. Зур төзелеш масштабы биеклектән һәм Казанның 5нче очыш магистрале төзелеше башыннан яхшырак күренә. Фарис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.
Республика хуҗалыкларында игеннәрне урып җыюга әзерлек бара. Шулман елгасы буенда Түбән Кама районы хуҗалыкларының комбайннар парады узды. Урып җыю техникасының әзерлеген тикшерделәр. Машина йөртүчеләр үз осталыкларын күрсәтте. Я катался, и он учил меня всему. Николай Тимофеев мәктәптә 5-нче сыйныфта укыганда ук комбайн штурвалына утыра. Әтисе янда ярдәмче булып эшли. Хәзер үзе мөстәкыйль эшли. Машко атлы комбайнын күзләрен йомып та идарә итә алам, ди. 8 ел эшләү дәверендә барлык эшкәрлекләрне өйрәнгән. Через стекло смотришь. Менә пыяла аша шунда карыйсың. Шүпшар эләксә, рәшәткәне ябасың. Чиста бөртек күренсә, рәшәткәне кабат ачасың. Бөртек структурының үз үзенчәлекләре бар. Николай республиканың иң яхшы тракторчыларының берсе. Бу исемне ул Казандагы трактор шоу конкурсында раслады. Анда игенчеләр каршылыклар процессы аша йөртү осталыкларын күрсәтте. Николай финишка икенче булып килде. Николай теләсән инде эшне башкара. Комбайнның әзерлеген комиссия хәл итә. Шулман буенда техниканың торышын, һәр ашык җыю машинасының герметиклыгын карадылар. Бункерга ашык печән салып тикшерделәр. Пока результаты у нас достойные, комбайн отремонтированы качественно. Әлеге нәтиҗәләр яхшы. Комбайннар сыйфатлы ремонтланды. Һәр комбайнчы кимчелекләрне сәтә. Быел бездә урып җыю авыр булыр дип көтәбез. Игеннәр биек булып үсте. Уракны тиз арада эшканлык белән башкарып чыгу өчен барлык чараларны да күрдек. Техника җитә, андыр табыгы ашы кабул итәргә әзер. Районда төрлек азыгы әзерләнү торышында бәяләделәр. Күп еллык үләннәрне беренче кат чабу барлык хуҗалыкларда да уңышлы тәмамланган. Ашык әзерләүгә июнь башында ук керешеп, малларга кышка шактый азык җыйганнар. На сегодня вот в целом по району уже... Район буенча күп еллык үләннәрне беренче кат чабуны уңышлы төгәлләдек. Бүгенге көнгә бер баш терлеккә 15 центнер азык берәмлеге әзерләнде. Бер атнадан соң күп еллык үләннәрне икенче кат чабып, синаж салуга керешәбез. Хәзер районда барлыгы 50 000 гектар җир эшкәртелгән. Шуларның 24 000 бертөкле культуралар, тагын 12 000 техник культуралар. Урып җыю эшләрендә 54 комбайн катнаша. Һава торышы мөмкинлек бирсә, алар якындагы 10 көндә эшкә керешә. Фарис Мөхәммәтов, Анжелика Степанова, Татарстан яңалыклары, Түбән Кама районы. Алабугада традицион җәядән аты буенча Туган Батыр Бөтен Россия турниры узды. Әлеге ярышлар беренче тапкыр үткәрелде. Киләчәктә аларны традициягә кертергә җыеналар. Уеннар Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланды. Борынгы шәһәрнең Җамик мәчете каршында урта гасыр рухы, сугыш кырындагы барлык детальләр ерак үткәнебезне искә төшерә. Йөзләрчә ел элек бу урында батырлар көч сынашырга җыелган, әлеге мөхитне кабат кайтарганнар. Җәядән ату буенча беренче Бөтен Россия турниры дога белән ачылды. Турнир 65 кешене җыйган. Бөтен Россиядан профессионаллардан тыш күпләр ярышларда беренче тапкыр катнаша. Барлык катнашучылар урта гасыр чорын чагылдырган костюмнардан. Казаннан Анна Стрельникова Венгрия укчысы костюмы белән чыгыш ясады. Образны бөтен гаилә белән сайлаганнар. Җәя белән укларны үзем сайлап алдым. Бу спортның бик кызыклы, мавыктыргыч төре дип саныйм. Уңыш күбесенчә дөрес сайланган укка бәйле. Күп кенә катнашучылар үз куллары белән ясалган кораллардан файдаланды. Мондый ук каеннан ясала, ә җәя ат койрыгыннан үрелә. Киләчәктә бу турнирны традицион итәргә җыеналар. Әлеге спорт төре аеруча үсеш алган республикалар тәҗрибәсен кулланалар. Тәҗрибәле атучылар өчен дә, яңа уенчылар өчен дә ярышларда берничә номинация бар. Монда иң мөһиме тизлек түгел, ә төгәл ату. Ә менә кагыйдәләрне бозган өчен теләсә кайсы спорт төрендәге кебек үк дисквалификация яный. Кырда тәртипне тәҗрибәле хөкемдарлар күзәтә. Турнир Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуга багышлана. Кунаклар өчен интерактив зона, чараның үзенчәлекле ярминкәсе һәм мастер-класслар оештырылды. Ә турнир ябылганнан соң документаль нәфис фильмның премьерасы тәкъдим ителде. Алия Галиуллина, Гүзәл Зайнакова, Татарстан яңалыклары, Алабуга.
Жәйгі спорт түрлері бойынша бірінші бүтін Россия спартакиадасын Қазан август айында қабыл ете. Бұл күннәрдә башқалада дуслық ойыннары уза. Әлеге этап дисциплиналар арасында yüзу, синхрон yüзу һәм суға сикеру. Қазан спортчылары ярышларда ұсталықтары белән айрылып тұрды. 8 медаль яулады. Алда әле мөмкинлекләр күп. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Башкалабызның 5 балта бистәсендә 5 балта осталары һәйкәлен тантаналы рәвештә тәкъдим иттеләр. Тулырак мәгълүмат киләсе сюжетта. Настоящим энтузиастам своего дела, мастерам, умельцам Бишбалты. Осталар һәйкәле Бишбалта остасы сыныннан тора. Алар барысы да Казандагы Бишбалта җирлегендә яшәүчеләр. Бу данлыклы бистә 1718 елда Петр I биредә Бишбалта корылмасына нигез салырга боерык биргән. Бишбалта электән һөнәрчеләр бистәсе булган. Алар балта остасы буларак тирә-якта танылганнар. Шушы осталарның истәлеген мәңгеләштерергә ниятләдек. Осталарга һәйкәл кую фикере иганәчеләрдән чыга. Сынчы Зөлфия Мөхәммәтҗанованың хезмәтен 2 ел элек урнаштырганнар, әмма пандемия сәбәпле ачылу тантанасын күчерергә туры килгән. Я благодарен. Бүген менә шундый вакыйга булуына мин бик рәхмәтлемен. Сез Зөлфия Мөхәммәтҗанова белән башлаган эшебезгә бәя бирдегез. Сыннарны Россиянең мәдәни агарту җәмгыяте фонды тәкъдим итте. Бишбалта осталары һәйкәле Бөек Петр эзләре буйлап дип аталган экскурсияның бер өлеше. Ул Петропавловский соборы, Бишбалта бистәсе, Зеланд монастыре һәм башка объектлар аша уза. Бу юл император маршруты федераль туристик проектына кергән. Касается конкретно этой точки. Император маршруты ул социаль институтларның үсешен билгели. Нәкъ менә шушы урынга килеп танышу минем өчен гади кешеләр язмышы белән кадерле. Быел Петр I-ның тууына 350 ел тула. Шуңа күрә һәйкәл ачылу аерым мәгънәгә ия. Безусловно, в год 350-летия. Петр I темасы Казанда император маршрутының бик кызыклы, бик бай өлеше. Сүздә юк, дәүләт реформаторы Петрның 350 еллыгы зур әһәмияткә ия. Безнең өчен бу датаны билгеләп үтү бик мөһим. Тиздән һәйкәлдә QR-код барлыкка килә. Аның буенча Бишбалта турында материал карарга була. Мәгълүматны рус, татар һәм инглиз телләрендә тапшыралар. Алия Галиуллина, Стефания Халикова, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Хазина музейының Милли сәнгать галереясында сугыш һәм тынычлык дигән күргәзмә ачылды. Анда 50-гә якын рәсем картинасы һәм монументаль әсәрләр тәкъдим ителде. Күргәзмәнең төп үзенчәлекләре белән Искәндәр Гыймалдинов танышып кайтты. Күргәзмә 2 тарихи дата. Бөек җиңүнең 75 еллыгына һәм Бөек Ватан сугышы башлануның 80 еллыгына багышланган. Экспозиция хәзерге иҗат эшлекләренең сугыш темасына булган мөнәсәбәтен күрсәтә. Аның турында хәтер һәр гаиләдә диярлек сакланган. Хәрби тематика тарихчылар, сәясәтчеләр, галимнәр, мәдәният эшлекләренең даими игътибар үзәгендә. Сугыш фаҗигасы китергән афәтләр, тынычлыкны саклау безнең хәзерге катлаулы һәм киеренке дөньяда гаять актуаль проблемалар булып тора. Һәм менә шушы тематика, менә шушы проблемалар яшьләрне, рәссамнарны да уратып үтмәде. Әйтергә кирәк, Санкт-Петербург һәм Мәскәү академиялары 100 меңәр кеше рәссамнар хәзерләп тора да, алар бераз гына рәсем эшеннән, сынлы сәнгатьтән читләште дип әйтү дә дөрес булмас. Димәк, менә шушы бу экспозициядагы сугыш һәм солых темасында экспозициядә катнашучыларның яшьләре дә төрле-төрле. Авторлар арасында Россиянең халык рәссамы, Россия сәнгать академиясе академигы Александр Быстров һәм аның укучылары Роман Абдуллин, Чермен Гуккаев, Марат Кисаев, Сергей Некрасов. Яшь авторлар һәм аларның җитәкчеләре гомуми максатка ирешү өчен берләшкәннәр. Сугыш темасын безнең илдәге һәр гаиләдә саклана торган тарихи материаллар нигезендә кешелеккә китергән тирән фаҗига буларак яктырталар. Александр Быстровны һәм аның укучыларын әлеге күргәзмәдә бер максат берләштерә. Ул да булса шушы сугышка караталарның мөнәсәбәтләре, сугышның ачысын, төшесен, җиңү шатлыгын, безнең тынычлыкның нинди корбаннар бәрабәренә килүен һәм башка шундый юнәлешләрне үз рәсемнәрендә күрсәтәләр. Күргәзмә сугыш һәм тынычлык дип аталса да, ул Бөек Ватан сугышына түгел, Россия кичергән барлык дәһшәтле сугышларны, барлык тарихи шәхесләрне күрсәтүче күргәзмәдә булып тора. Күргәзмәнең үзенчәлекле девизы язучы Илья Эренбургның сүзләреннән тора. Халыклар өчен сугыш, күз яшьләре һәм кан, халак булган яшьлек һәм кимсетелгән картлык. Сугыш һәм тынычлык дигән күргәзмәнең концепциясендә сугышларның драма сәхнәләре һәм тыныч тормышның вакыйгалары белән тигезләнгән. Менә искитәрлек күргәзмә бара. Безнең бу Питер художниклары, аларның араларында безнең рәссамнар берлеге
güçlü mektep, ikinciden fikir tirenligi, hem elbette şu fikirde eşittirişik kompozisiyalar işlengen güçlü olumlar kullanılıyor. Bu kartini gezmenin korap çıkkandan sonra yürekler oktarılıp çıkar. Bunda kişinin psikolojik karakteri, bunda bizim tarih ülkemiz bunda bizim. Hem elbette indi bu şu zal için tiren, mağnalı şunday zor mertebeli gezme bulup durar. Күргәзмә Санкт-Петербург, Мәскәү, Екатеринбургның берничә мәйданчыгында тәкъдим ителде инде. Хәзер Казанда да ачылды. Күргәзмә 14 августка кадәр эшли. Искәндәр Гыймалдинов, Дамир Мухаммедханов, Татарстан ялыклары. Буа ветеринария техникумында июнь ахырыннан бирле абитуриентлар агымы кимеми. Аларга төрле белгечлекләр буенча 207 бюджет урыны каралган. Уку йортына керергә теләк белдерүчеләр арасында кайсы белгечлекләр өстенлек итә? Киләсе язма әнә шул хакта. Динар Гасимов Буа ветеринария техникумына укырга керер өчен документлар тапшыра. Яңа гына 9нчы сыйныфны тәмамлаган егет газ белән эретеп ябыштыручы һөнәрен үзләштермәкче. Әмінә чагыштырмача яңа булган йорт коммуналь хуҗалыгы хезмәте белгечлегенә документлар тапшыручылар азрак. Шуңа да абитуриентларның укырга керү мөмкинлеге әле бар. Юрист һөнәренә бүгенге көндә бер урынга 2,5 кеше 20 урынына безнең 50-дән артып китте инде заявление бирүчеләр, газ белгечлеге, аннан соң экономист белгечлекләренә инде бер урынга 1,5 кеше, анда набор конкурс барлыкка килде. Электромонтер һөнәренә менә бүген уже группа тулды килгән укучылар конкурс белән барачак инде кабул итү. Инде ветеринар белгечлегебез тулып килә. Сүз уңайыннан белем бирү дәрәҗәсе белән бөтен республикада дан тоткан техникумда укырга теләүчеләр саны елдан-ел арта. Татарстанның башка районнарыннан да, чит төбәкләрдән дә гариза бирүче абитуриентлар бар. Башкортстаннан безнең ветеринар белгечлегенә килде. Казан шәһәреннән быел күп кенә студентлар ветеринар белгечлеген сырыйлар, киләбез диделәр, килүчеләре дә бар. Аннан соң Ульяновск шәһәреннән килүче студентларыбыз бар. Но безнең инде менә основном шушы ветеринар белгечлегенә башка регионнардан киләләр. Инде башка белгечләр безнең основном үзебезнең район. Булачак студентлар өчен барлык мөмкинлекләре булдырылган тулай торак та бар. Уку йортына документлар 18 августка кадәр кабул ителә. Эш белән тәэмин итү бурычын без үзебезгә куябыз. Без инде ел дәвамында чыгарлыш сыйныф студентлары белән эш бирүчеләрне очраштырабыз һәрвакыт. Аннан соң инде аларны без производствога алып барырга тырышабыз. Практика үтәргә менә шушы кичле эш бирүчеләргә тәкъдим итәбез. Һәм инде укучыларны эшлитергә тырышабыз. Һәм инде бетереп чыгып киткәннән соң дипломнарын алып, алар белән араны югалтмыйбыз. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Урманнарда януңга каршы айрым режим ничек үтәлә? Урман мәйданнарын арттыруда республикада нәрсәләр эшләнә? Быел урманчы һөнәрен сайлаган абитуриентлар күпме? Татарстан радиосының иртәнге турдан-тур эфиры шушы һәм урманчылыкка бәйле башка мөһим мәсьәләләргә багышланды. Казан дәүләт аграр университетының урман хуҗалыгы һәм экология факультеты профессоры Харис Мусин шулай ук тыңлаучыларның урманчылыкка бәйле күп кенә сорауларына җавап бирде. Безнең дә сорауларга ачыклык кертте. Харис Гайнетдинович, хәерле иртә. Исәнмесез, иртәгәребез хәерле булсын. Республикада урман мәйданнарын арттыруда нәрсәләр эшләнә? Урман мәйданнарын арттыру өстендә урманчылардан урман өлкәсендә эшләүче хезмәткәрләрдә бик күп көч куялар. Шуның өстенә табигать үзидәген урманнарны кире кайтару өстендә эшли дип әйтсәк, бик мәгънәле җавап булыр дип уйлыйм мин. Нәрсә өчен? Урманчылар бүгенге көндә елга буйларына, авыл хуҗалыгының да файдаланмый торган җирләргә без әйтәбез инде саклау, урманнары утырту өстендә эшлиләр. Табигать үзидә йокламый. Менә бу өстерелгән җирләребез, алар бит инде кайчандыр урманнар белән капланган булганнар. Менә шушы җирләрдә табигый рәвештә урман торгызыла. Мин соңгы вакытны менә безнең җирләребездә кайчандыр гел имәнлекләр булган бит инде. Безнең туфрагыбыз имән үсенергә яраклаштырылган.
Күп кенә җирләрдә именчекләүгенең битендә күләме дә, ирелеге дә кем бар. Мен монда уйлыйм инде җәнлекләрнең хезмәте дип, алар тараталар, бу имән орлыкларын дип. Бу имәннәргә мин карыйм даган, менә табигатьнең көченә, аның булганлыгына зур иттереп бәя бирәм. Урманнарны Америка өрәңгесе яки балтырган кебек тиз үрчи торган сәламәтлеккә зыянлы үсентеләрдән чистарту ничек бара? Безнең урманнарыбызның мәйданы бик әз. Шуңа күрә халкыбыз җәйге айларда табигать шартларының мөмкинлеге булганда бөтен барлык халык урманнарда, кырларда, болыннарда ял итәләр. Шуңа күрә менә химик юл һәм механик юл белән төпләп буларны җирнең ландшафтын бозып бетерү юлын ысулын сайларга ярамый дип уйлыйм. Буларның инде биологик методы, ысулы бар, юлы бар буларны бетерүгә. Моның өчен инде менә халыкка аңлатып, язның башыннан ук алар бөреләнүгә, аларны инде бетерү өстендә балтырган борщевик өстендә инде 10-15 сантиметр биеклә күтәрелүгә көрәк белән кисеп торырга кирәк, тамырына зыян салырга кирәк. Менә шул вакытта без әйтәбез, процесс фотосинтезы барлыкка килмей, тамырлар туклану ала алмыйлар, шуның хисабына балтырган үзеннән үзе югала. Шушук сулны Америка өрәңгесенә дәген файдалана алабыз. Урманнарга утырту өчен яшь үсентеләр кайларда кайсы вакытта әзерләнә? Бүген көндә урманнарга һәм менә бу саклау утырту мәйданнары өчен безнең һәрбер урман хуҗалыгында ачык питомникларыбыз бар. Монда инде ачык тамырлы үсентеләр үстерелә. Шуның өстенә Европада тиңдәше булмаган күләме белән һәм үзенең эчтәлеге белән булган Саба урман хуҗалыгында селекция орлык үзәге бар. Мен тиңдәше булмаган дип нәрсә әйттем. Европада бүгенге көндә 12 миллион үсенте бирә торган үзәк әле юк. Менә шушы да үстерелгән үсентеләр барсы даган бүгенге көндә урман утыртуга һәм шулай ук саклау мәйданнарында авыл хуҗалыгында файдаланмый торган җирләргә утырту өчен барсы даган файдалана, әле артык калганы юк. Безнең бүгенге көндә без үзәк белән Европа өлешендәге субъектлар гына түгел, Сибирдән килеп тә бик каты кызыксыналар. Быел урманчы һөнәрен сайлаган абитуриентлар күпме? Мактаулы хезмәт дип әйтмәс идем. Бу хезмәт бик дәрәҗәле хезмәт. Ул килә инде борынгыдан. Без инде үзебезнең беренче урманчыбыз дип саныйбыз Бөек Петрны, так? Менә шул чорда урман системасы Россиядә барлыкка килгән. Шул көннән биртен без бик дәрәҗәле булганыбыз. Бу дәрәҗә бүгендәге урманчыларга карата бара. Безнең аграрный университетның урман хуҗалыгы һәм экология факультеты бүген урман белгечләре, экологлары хәзерли, шуның өстенә ландшафт архитектура белгечләре хәзерли. Менә 3 юнәлештә без бүген белгечләр хәзерлибез. Бүгенге көндә без укыткан, безнең чыгарылыш балаларыбыз, студентларыбыз, шәкертләребез Татарстанда гына түгел, Россиядә бик күп субъектларда, шулай ук Казакъстанда, Киргизиядә, бүтән субъектларда, бүтән өлкәләрдә эшлиләр, бүтән җирлекләрдә эшлиләр. Аларга зур ихтияҗ. Без шул ихтияҗны канагатландыру өчен эшлибез. Әгәр дәгән җир белән, туган җирең белән үзеңне бәйлисең икән инде бу, туган җиреңә, халкыңа хезмәт итү дигән сүз. Моннан дагын инде дәрәҗәлерәк, моннан дагын бәялерәк
төшенчеләр юктыр инде. Харис Гайнединович, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сез Казан дәүләт аграр университетының урман хуҗалыгы һәм экология факультеты профессоры Харис Мусин белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау-сәламәт булыгыз.